Kiyevdagi protestlar үзәге булган Бәйсезлек мәйданы янында активистларның 2 көндәш төркем арасында бәрелеш булды. Милләтче төркем әгъзалары мәйданга Януковичка каршы протест чараларында хәлак булганнарны искә алырга дип килде. Әмма мәйданны саклаучылар битләрен каплаган билгесез кешеләрне мәйданга кертергә теләмәде. Бәрелештә күз яшьләндерү газы, таяклар кулланылуы, яраланучылар булуы хәбәр ителә. Шулай ук Киевта активистлар яңа билгеләнгән салым хезмәте җитәкчеләрен коррупциядә гаепләп аларның китүен таләп итте. Протестчылар хөкүмәт бинасы янына күселәр ябылган шитлекләр алып килде һәм салым хезмәте корткычлардан чистартыларга тиеш дип кычкырды. Поработают на общество для того, чтобы привлечь внимание, сравнить существующих с действующими крысовскими. Молдова башкаласы Кишиневта Европа берлегенә визасыз йөрү башлануга багышланган концерт оештырылды. Кишинев Европа берлеге белән якынаю килешү имзаланганнан соң 28 апрельдән Молдова ватандашлары Шенген илләренә визасыз йөри башлады. Бәйрәм чараларының бер өлеше буларак 100 кешегә Европа берлеге әгъзасы булган Грециягә бушлай очкыч билетлары бирелде. Гыйракта узучы гомуми сайлауда Көрд автоном төбәгендәге сайлаучылар да катнаша. Иминлек чаралар кысаларында күп кенә юлларда машина белән йөрү тыела. Бу сайлау премьер-министр Нуриел Мәликинең хакимияттә 3нче мөддәткә калу-калмавын хәл итәчәк. Пакыстанның Пешавар шәһәрендә журналистлар һәм сәяси фиркалар вәкилләре матбугат ирегенә багышланган семинарда катнашты. Катнашучылар илдә матбугатка һөҗүмнәрне, шул исәптән күптән түгел журналист Хамид Мирне үтерүне хөкем итте. Журналистлар шулай ук ДИО һәм Яң медиа төркемнәргә хөкүмәтнең басым ясауына ризасызлык белдерде. Саклану министрлыгы хөкүмәттән ул төркемнәрне тыюны сораган иде.